Исәнмесез? Бүген бик кызык кыз белән сөйләшәбез. Үзе Казанда туган, Гөлнара Яруллина. Үзе Мәскәүдә яши һәм Мәскәүдәге милли оешмаларның берсендә берничәсендә эшли. Аны штаб татар дип тә әйтәләр. DL16 дигән сүзләре дә бар. Ләкин барыбер татар оешмасы, милли оешмасы. Без аны беләбез, яратабыз, чөнки анда яшьләр җыела, өлкәннәр бергә җыелалар һәм милләт турында кайгыртып үзара сөйләшеп утыралар. Өстән кемдә булса да күрсәтмә бирмәсә дә, акча бирмәсә дә, алар яшиләр һәм бик матур кызык итеп яшиләр. Аларның интернет сәхифәләрендә меңләгән ролик һәм чыннан да аларны беләләр. Шулай дип мактап ташладым инде. Инде каян барып чыктың анда шушы Таганкадагы сезнең офиска? Мин үзем Казаннан күчкәндә Мәскәүдә 1-2 ел инде шулай сагынып Казанны йөрдем. Белмидем кая барга, нәрсә эшләргә. Эш буенча күчкән идем дә, аннары менә татар концертларына йөри башладык. Татар җырымында һәр вакыт Мәскәүдә шундый зур концертлар оештыралар. Һәм шул бер зур концертта татар җыры Кремльнең концерт залында булган иде инде ул. Аннары шулай итеп кызлар белән йөреп, Стамабы белән таныштык. Ул анда булды. Аны бик күреп була, ул бөтен җирдә йөри. Шулай итеп безне таныштырдылар. Һәм менә бу Рөстәм Ималиев татарлар белән шулай итеп Бардың, ни күрдең? Безнең дус егет аның турында сөйләде дә, менә шундый безнең штаб дигән урын бар дип әйтте. Һәм беренче баруыбыз ул Рөстәм абыйның туган көне иде. Без Заман дигән ресторан бар иде Кутузовский проспектта. Шунда безне туган көненә чакырдылар һәм без инде бик ялып, ничек инде без туган көненә барабыз. Ну, ресторанга кемдә бара инде? Татарча ресторан булгач. Шулай итеп беренче тапкыр безнең Рөстәм абыйның туган көненә чакырдылар. Без инде белмибез ник барыргамы, юкмы, ничектер уялып йөрдек инде шулай. Ничек инде шундый өлкән кешегә без бит инде Татарстан кызлары ничек барырга дип, әйдәгез дип бу безне алып кирде дә. Рөстәм абый инде беләсез, ул үз туган көннәрендә шулай итеп кеше өчен зур мәҗлес ясый. Ул минем туган көн дими. Менә бу штабның яки анда DL16-ның сезнең белмим ничек әйтергә, сезнең татар клубы дип атыйк инде шунда. Нинди генә исем булса да татар клубы бит сез. Татар клубы да мәҗлес формасында үтә бит. Самавыр анда, ашау эчүләр бар аны. Кем куя бу самавырны, кем пешерә, кем түли? Безнең меценатлар бар. Шундый кешеләр, кем татар телен безне ярата. Меценатлар, алар безне шулай итеп тоталар да һәм җыелыгыз сезнең өчен бу дип. Ягъни ихлас мәҗлес формасында үтә инде ул. Еш җыеласызмы? Еш җыелабыз, һәр вакыт бер Индирәк чаралар үтә. Безнең бик күп чаралар үтә. Иң яраткан инде ул безнең студентлар. Мәскәүдә укучы студентлар булгач, алар берәр җирдән Россия төбәкләреннән килгәндер инде. Төрле төбәкләрдән, Татарстаннан, Нижний Новгород, Пенза. Алар булгач, менә бу сезнең милли клубның кыйбласы нинди максат белән җыеласыз сез? Безнең иң төп максатыбыз инде ул татар телен онытмаска, татар телендә сөйләшергә. Һәр кичәләребездә без шул яшьләр арасында әйтәбез. Татар телен онытмагыз, сөйләшегез, бер-берегезне белегез, бер-берегезгә булышыгыз. Йөргән яшьләрнең анда татарларның тормышына тәэсир итәме бу? Алар үсеп китәргә тиешме, кайтып китәргә тиешме, или кияүгә чыккач югалалармы алар? Безне кунакка чакыралар һәм үз туйларына чакыралар. Татар клубына йөрүчеләр. Таганкадагы татар клубы. Мин анда кергәндем, ул бөтен Россия футбол союзының бинасында утыра. Анда футбол яратучылар, йортта җыелучылар арасыннан үзара өйрәнүчеләр булганы бармы? Өйрәнүчеләр әлбәттә бар. Безнең бер елга 10 пар һәр ел шулай. Ел сайын, без анда туйларга да йөрибез, бергәләп сөйләшәбез. Һәр инде парларда кичкенә балалар туа, аларны да күрәбез, аларны. Менә килгән вакытта алар барысы да татарча бик әйбәт беләдерме? Юк. Әлбәттә юк. Кемдер вообще татарча белми һәм сөйләшми. Берсе дә язалар, менә мин татарча белмим, миңа килергә буламы? Килә аламмы мин? Тагын нәрсәләр эшлисез? Концерт, нидә булса чаралар бармы, берәр төрле проектлар эшләү. Анда әлбәттә җыелып мин күрдем, бик симпатичный кызлар, сезнең роликларда да бар, егетләр утырасыз, танышалар кемнән, мин МВТУдан, мин МГУдан дип әйтәйин шулай. Бу якшәмбе яшьләр кичәсе инде ул безнең һәр атна
Һәр якшәмбедә. Әйе. Агайны һәр төбәктә, һәр зур шәһәрдә менә шундый клуб булса икән, шунда һәр атнага бер җыелсак икән һәм танышсак икән, мин шушы яшендә булса күрергә булса да бар идем. Һәм аларга бик кызык. Алар инде анда татар телендә җырлар җырлыйлар. Сез аны ишетсәгез, бик матур итеп үзләре алалар да гитарамы, баян. Мин ишетәбез инде. Анда сезнең роликлар бар. Әйе. Мин ни өчен күп сөйләтеп тормыйм синнән, чөнки роликтан беләм. Sizin saytının ismi nişe әле? Штаб татары. Штаб татар дип язасың да, Яндекстан да, болайдан жердә да табып була. табасың инде. Эш бүленеше, ниндидер мохит, сфера бүленеше ничексең менә бу нидә? Анда төбәк автономиялары бардыр, микрорайон дип әйтәләр, Мәскәүдә округлар бар бит инде. Әйе. Сезнекеләр кайда? Сезнеке Мәскәү шәһәрендәме, өлкәдә дә бармы әзрәк? Безнең Мәскәүдә дә, өлкәдә дә бар. Безнең инде ул Мәскәүдә өлкәсендә. Сезнең территория буенча түгел, димәк, Юк. зәвык буенча. Әйе. Безнең бөтен төбәкләрдән киләләр безгә. Мин беләм, Мәскәүдә кайбер оешмалар бит теге шәһәр яки өлкә автономиясенә кермәскә дә мөмкин. Керергә мөмкин, яки бер юлы бер ничәсенә дә йөрергә мөмкин. Сезнекенә кемнәр йөри? Сезгә тагы кемнәр йөри менә яшьләрдән башка? Нинди оешма вәкилләреме, аерым кешеләрме алар? Безнең тагын инде оешмалар инде ул татар мафия. Бик яраталар мафияны уйнарга татар телендә дә. Ойны мафия булгач ул мәгъфия түгел бит инде. Юк инде. Ул шундый уен. Һәм без анда бөтен шул молодежьне җыябыз да анда бергәләп уйныйбыз һәм аннары мафия гына түгел. Без бергәләп татар җырларын җырлыйбыз шул кичәләрендә, ну, якшәмбеме, аннары сишәмбе һәм шул шимбә көннәрендә бергәләп җыелышып татар җырларын җырлыйбыз. Сезнең активистлар, әйдәманнар бармы, кемнәр алар? Бар. Ямалиев үзе бар инде. Иң төбе. Башка төбәкләр белән дә элемтәләр бармы? Әйе, әлбәттә, Нижний Новгород белән бик яхшы сөйләшәбез. Шул Түбән Кама, Пенза өлкәләре бик алар актив. Санкт-Петербург, алар яшьләре белән дә бик яхшы аралашабыз. Аларга кунакка Гөлнара, йөрибез. бу шул кадәр кызык ки, әйдәгез әле бу теманы без дәвам иттерик. Даими рәвештә зумашабызга чыгып, минем бик күп сорауларым күп, ләкин бер утырганда барысына сөйләп бетеп булмый. Минем бер генә соравым калды хәзер. 30 ел элек бөтен дөнья татар конгрессы булган. Булды. Мин анда булдым. Сезгә инде татар конгрессы мәңге булган дип күренәдер инде, тыйладыр инде бит. Әйе. Менә шул турыда нәрсә әйтергә телисез? Сезнең оешма ничек нинди мөнәсәбәт татар конгрессының элекке вакыттагы идеяларын, планнарын, программаларын белдегезме? Татар конгрессы кирәк микән ул сез булгач? Әйе, һәр вакыт бу татар конгресс съездларына киләбез һәм шул программаны укыйбыз да, шул программаны үтәп яшибез Сез Мәскәүдә. ярашмыйсызмы? Аларга каршы түгелме? Юк, Башка оешмаларга, әлбәттә, анда төп автономиялар бар, федераль автономия, окружной автономиялар, җирле автономиялар бар. Юк. Безнең Башка төп оешмалар белән. максат инде ул берләштерергә бөтенсен һәм бер кем белән ярышмыйбыз. Без Менә мин бер гомумән- местный автономиягә йөрим. Үзем культурный центрга йөрим, татарский переулок 8-гә. Вот, Сезгә дә йөрсәм буламы? Әлбәттә була. Белгән булсам, мин Мәскәүдә Сез укыганда, булганыз бар бит. Мәскәүдә укыганда бик сагына идем ул вакытта. Юк, бер татар оешмасы да анда. Юк иде, бер заман концертка барадыр Илһам Шакировка. Анда атлы милиция белән тоталар, кирип билетлар җитмәйдер. Шуннан бер заман иртәнге 6-да кайтып барам каяндыр Мәскәүдә. Метрода бер баян тавышыннан татарча уйныйлар. Артынан киттем, маршрутым ташып артынан киттем, күзле яшьләрем туды. Менә хәзер менә шулай булган булса икән, шундый бер оешма яки ике оешма булган булса икән. Шулай итеп без дә йөрибез бит. Хәзер Хәзерге безнең татар яшьләр яшьләре, йөриләр. татар кешеләре, Мәскәү татарлары бәхетле, чөнки анда оешмалар күп, шулар арасында сездә бар. Иә. Без шулай да бәхетле. Шуларның җитәкчеләренең берсе, яшьләрнең әдәмәләрнең берсе Гөлнара Яруллина белән кыскача гына без сөйләштек. Һичшиксез сөйләшәчәкбез, турда дәвам итәчәкбез. Мөмкин ул татар булып яшәү хәзерге вакытта катлаулы бит хәлләр. Әлбәттә мөмкин. Һәм бу эшне без алып барабыз Мәскәүдә. Безгә килегез һәм бергәләп шулай итеп йөрербез. Таганкага. Әйе. Таганкага килегез. Интернет бар, табарсыз үзегез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.